Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы үзенең рәхмәте белән безгә Коръән китабын иңдергән, үзенең рәхмәте белән бөтен галәмгә рәхмәт буларак пәйгамбәрен җибәргән, үзенең рәхмәте белән безне сайлап алып мөселманнардан кылган. Шушы үзенең изге урынына мәсҗидкә үзенең йортына китергән, гыйбадәт кылырга мөмкинчелек биргән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән Хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Фәсәәктубуһа лилләзина яттакун. Мин үземнең рәхмәтемне язырмын кемнәргә? Кемнәргә рәхимле булырмын? Кемнәр ди тәкъвалык күрсәтеп, Минем кушканнарымны үтәгән кешеләргә һәм тыйганнарымнан тыелган кешеләргә ди. Рәхмәтем шул кешеләргә булыр ди. Менә җәмәгать Рамазан аебыз җитә. Олы кунагыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт ае. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре белән тулы булган ай җитә, санаулы гына көннәр калды. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шулай ук. Әгәр дә шулай булмаса, сәхабәләр 6 ай буе дога кылмаслар иде. Раббым Аллаһ, мине яки безне Рамазан аена җиткерсәң иде дип әйтеп. Һәм аннары җәмәгать ураза тотканнан соң, ураза кергәннән соң, Рамазан ае кергәннән соң, инде беренче көненнән соң ук дога кылганнар, Раббым кабул кылсаң иде дип. Рамазан аенда ураза тотуны фарыз иткәннән соң җәмәгать, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди ахырдан? Ләгалләкум тәттәкун. Тәкъвалыкка ирешүегез өчен уразаны фарыз иттем сезгә ди. Тагын шул җәмәгать тәкъвалыкка барып терәләбез шушы тәкъвалыкка. Аллаһ Тәгаләнең җәмәгать рәхмәте киң. Ләкин тәкъвалыктан башка котылу мөмкин түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, Җәннәткә. Җәннәт әйткән, ни өчен миндә мескеннәр һәм факирләр гел күп? Җәһәннәм әйтә Аллаһ Тәгаләгә, ни өчен миндә ди тәкәбберләр һәм кәферләр, я тәкәбберләр шушындый явыз начар кешеләр ди миндә ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә җәннәткә. Әнти рахмәти. Син минем рахмәтем ди, җәннәткә әйтә. Син минем рахмәтем ди. Әрхәму бики мән әшә. Теләгән бәндәмне синең белән мәрхәмәтлек күрсәтеп ди. Сиңа синең Рәхмәт, син минем рәхмәтем ди, мин синең аша бәндәләремә ди мәрхәмәт күрсәтермен ди. Кемнәргә ди? Архаму бихи мен әшә. Теләгән бәндәләрем арасыннан сайлап алып, теләгән бәндәләремне сайлап алып, кемнәрне? Тәкъвалык күрсәткәннәрне сайлап алып, синең аша рәхмәт кылырмын мин аларга ди. Җәннәт җәмәгать Аллаһының рәхмәте. Бу безнең максат. Җәннәтнең без түләп алырлык аның бәясе юк җәмәгать. Ул әлбәттә бик кыйбат һәм аның бәясе күрсәтелмәгән. Һәм җәннәткә 1000 ел яшәп, 2000 ел яшәп, 3000 ел яшәп, 10 000 ел яшәп, туктаусыз гыйбадәтләр кылып та җәннәткә лаеклы була алмыйбыз барыбер, җәмәгать. Җәннәтнең бәясе шундый олы, фәкать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән генә керә алабыз. Ә кемнәргә ди Аллаһның рәхмәте? Кабатлап әйтәм, лилләзина яттакун. Әл-Аграф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин язырмын ди үземнең рәхмәтемне ди, миңа тәкъвалык күрсәткән кешеләргә ди. Тәкъвалык күрсәтеп, булдыра алган хәтле Аллаһ Тәгаләнең бөтен көчен куеп, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, гамәл кылган кешеләргә рәхимле булып җәннәтемә кертермен, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, җәмәгать, исебездә калдырыйк, ишеткәнебез дә бардыр. Ләкин сезнең ди берегез дә ди үзенең гамәле белән җәннәткә керә алмас ди. Моны бит җәмәгать беркем дә түгел, моны пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Беркем дә җәннәткә күз күрмәгән, колак ишетмәгән, синең калебеңә дә кермәгән, күңелеңә дә кереп чыкмаган шушындый әйберләр җәннәттә. Син аны гамәлең белән үзеңә лаеклы итә алмыйсың, җәннәткә керә алмыйсың гамәлең белән. Нинди генә гамәл кылсаң да. Туганнан алып үлгәнчегә хәтле сәҗдәдә торсаң да. Фәрештәләр бар, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре гел сәҗдәдә торалар алар. Ашамый, эчми, йокламыйлар, өйләнмиләр, бала тапмыйлар, гөнаһ эшләмиләр. Гыйбадум мукрамун, хөрмәтле Аллаһның коллары ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Гел сәҗдәдә торалар һәм әйтәләр җәмәгать. Кыямәт көнендә бит инде бөтенесе терелә дә фәрештәләр әйтәләр: Эй Раббыбыз, без сиңа лаеклы рәвештә гыйбадәт кыла алмадык дип әйтәләр җәмәгать. Безгә кая барасың? Без сиңа лаеклы рәвештә гыйбадәт кыла алмадык дип әйтәләр. Ә ничек керәсез, керәбез соң җәннәткә? Аллаһ субханаһу ва тәгалә җәннәтләрне, фирдәүс җәннәтләрен насыйп кылса иде барыбызга да. Ничек керәсез? Аллаһның рәхмәте белән керәсез ди. Гамәл белән түгел. Сахабәләр сорыйлар, ә син, эй Аллаһ илчесе, син ничек җәннәткә керәсең? Син дә гамәлең белән җәннәткә керә алмыйсыңмы дип. Чөнки алар җәмәгать беләләр пәйгамбәребезнең ничек гамәл кылганын. Көндез уразада, төнлә намазда, төнге намазда. Әле ачлы-туклы, Айлар буенча өендә казан асылмый, кайнар ризык юк. Төнлә намазда торган вакытында, менә без җәмәгать тәравих намазлары вакытында торган вакытларыбызда аякларыбыз арый, табаннарыбыз авырта башлый. Ул җәмәгать табаннары ярылгынчыга хәтле тора торган булган кыямда, намазда, кыямда басып тора. Аяклары, табаннары ярыла торган булган. Гайшә радияллаһу анһа юкка гына әйтми анарга, эй Аллаһ илчесе, синең элеккеге гөнаһларың гафу ителгән, киләчәктәгеләре дә гафу ителгән. Ник син шуның кадәр гыйбадәт кыласың? Ягъни аяк табаннарың ярылырлык дәрәҗәдә дигәч, гөнаһларың гафу ителгән бит инде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әфәлә акуну абдан шакуран?" Ничек мин шушыны белә торып, туктаусыз Аллаһка шөкер итмәскә тиеш ди. Шуның кадәр җәмәгать гыйбадәт кыла. Мин дә ди Аллаһның рәхмәте белән генә керә алам җәннәткә ди. Шуның өстенә Аллаһның рәхмәте белән мин керәм ди. Мин ди, мин дә ди гамәлем белән керә алмыйм ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Дөньядагы иң тәкъва кеше, иң каты Аллаһтан куркучы кеше ул үзе әйтә: "Инни ахшакум ва аткакум лилла". Мин сезнең арагызда иң каты Аллаһтан куркучы ди. Шулай бул, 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 булмавы мөмкин дә түгел. Һәм иң тәкъвагыз ди. Һәм мин дә ди, гамәлем белән җәннәткә керә алмыйм ди. Рәхмәт белән генә ди. Аллаһның рәхмәте белән генә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ул шушындый зур җәмәгать. Менә вагазны башлаган вакытта да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булганга күрә без монда килә алдык. Аллаһының рәхмәте булганга күрә без Коръән укый алабыз, дәресләргә йөри алабыз, азан әйтә алабыз, мәчеткә килә алабыз. Аллаһының рәхмәте бу җәмәгать бөтен кешегә дә насыйп булганмы ул, юкмы? Юк. Миллиардлаган кешеләр арасыннан Аллаһ Тәгалә сине сайлап алган да мәчеткә китергән хәзер. Эй бәндәм, мин бит сиңа җәннәтемне телим. Кил минем йортыма дигәндә күңеленә салган аның Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ Тәгалә аның белә күңелендә чаткысы бар икәнлеген. Бу кеше өметле һәм ул аны алып килә монда мәчеткә җәмәгать. Бу Аллаһның рәхмәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә бөтен дөньядагы бөтен барлыкны яралтып бетергәннән соң, җәмәгать аның бит инде иң зур мәхлук, творение, төзегән әйберсе, иң зурысы гарш. Гарш җиде кат күкнең иң өстендә. Һәм менә шушы җәмәгать гаршның Өстенә Аллаһ Тәгалә язып куйды ди. Минем рәхмәтем ачуымны узып китте дигән. Субханаллах. Укыйбыз җәмәгать. Бисмиллаһир рахманир рахим. Рәхимле, шәфкатьле Аллаһының исеме белән. Һәм укыйбыз Фатиха сүрәсендә Ар-Рахманир Рахим. Рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһ исеме белән. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте турында фәрештәләр дога кылган вакытта әйтәләр: "Эй Раббыбыз, васигъта рахмәтән". Эй син, Рабб, эй безнең Раббыбыз, син Синең рәхмәтең бөтен нәрсәдән киңрәк, дип әйтәләр. Бөтен нәрсәдән киңрәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә кайбер кеше гөнаһ эшли, мәчеткә чакырасың, намазга чакырасың, минем гөнаһым күп. Ә кемнең әз? Синең гөнаһың булганга күрә Аллаһ Тәгалә бит чакыра үзенең рәхмәтенә. Шайтан әйтә, күпме эчтең, күпме тарттың, күпме тагын гөнаһлар эшләдең ди. Нинди сиңа мәчет? Мәчет пычратып та йөрмән да ди. Шайтан әйтә. Берсе әйтә, әйдә намазга дигәч, мин бит әле аракы эчәм ди. Мин бит әле тәмәке тартам ди. Җәмәгать, алай әйтү бәлки ис китәрлек тә булгандыр. Тәмәке дә тарт, аракы да эч, мәчеткә кил дидем. Чөнки җәмәгать шайтан намаз укыган кешедән курка. Намаз укыган кешенең тәмәкесен һәм аракысын ташлавы, шушындый зур харамнарны ташлавы Ихтимал бик күпкә. Ләкин әгәр мәчеткә йөрмәсә, килмәсә, ул белә, ул дәвам итәчәк шушы харамнарны эшләүдә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ли гыйбади аллазина асрафу аля анфусихим". Хәтта Аллаһ Тәгалә гөнаһ эшләгән кешеләргә әйттеме, җәмәгать, игътибар итегез. Әсрафу аля әнфусихим. Чиктән чыгып киткән бәндәләрме? Әсрафу, менә исраф дигәнне беләбез. Чиктән чыкмагыз ди Аллаһ Тәгалә. Мәсәлән, тәһарәт алган вакытта суны бөтен көченә ачып куйдың икән, шар-шар су ага, сиңа аның хәтле су кирәкми бит инде. Бу исраф. Бер литр су җитә сиңа тәһарәт алырга. Әле кала да ул. Дөрес иттереп алсаң. Менә бу исраф. Әгәр дә артыграк су агызсаң, исраф була. Ә болар җәмәгать, әсрафу, гөнаһ эшләүнең дә чигеннән узып киткәннәр. Аларга әйтте Аллаһ Тәгалә әйтә. Узып киткәннәргә әйтте. Лә тақнату мир рахмәтилла. Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез ди. Бу бәхет аяты дип атала җәмәгать. Өзмәгез ди Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне ди. Тәүбә кылыгыз ди. Хадис кудсидә әйтә. Әгәр дә ди син ди минем яныма ди Аллаһ субханаһу ва тааля җир шары хәтле ди хата гөнаһлар белән килсәң ди. Күз алдына китерегез җәмәгать. Иге чиге юк бит инде ул җир шарының. Җир шары хәтле гөнаһлар белән килсәң минем янга ди. Һәм ди, миннән ди гафу сораган булсаң ди шушының өчен. Эй Раббым, мине гафу ит шушы гөнаһларым өчен дип. Шушы җир шары хәтле гафуымны бирер идем мин сиңа ди. Алмаштыра Аллаһ Тәгалә шушы җир шары хәтле хаталарыңны, гөнаһларыңны үзенең рәхмәте белән алыштыра. Изгелек белән. Фуркан сүрәсендә Илля ман таба ва амана ва амила амалан салихан фа улайка юбаддилуллаһу сайyiатихим хасанат. Әгәр дә алар ди иман китереп, ди изге гамәлләр кылсалар ди, мин аларның ди хата гөнаһларын ди алмаштырам, күпме эшләгән хата гөнаһларын шушының кадәр изгелеккә алмаштырам ди. Бу җәмәгать аят, Коръән аяты. Хаммад ибн ибн Әбу Сулейман әйтә, бу Әбу Ханифәнең остазы рахимахулла. Әбу Ханифәнең остазы әйтә, Хаммад, Әгәр дә миңа ди кыямәт көнендә ди шушындый ихтияр бирсәләр, сайла дип әйтсәләр, әти әниеңме сине хөкем итсен? Аллаһмы? Әти әниең нинди мәрхәмәтле бит инде баласына җәмәгать. Әти әниең хөкем итсенме? Мәсәлән, әниең хөкем итсенме сине? Әллә Аллаһмы? Мин ди әнием мине хөкем итсен дип әйтмәс идем ди. Раббымны сайлыйм мин ди. Чөнки минем Раббым ди, әтиемнән, әниемнән һәм бөтенесеннән дә мәрхәмәтлерәк ди. Ә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә нәрсә ди? Яума яфиррул мар'у мин ахихи. Үзенең кардәше яныннан, бер туган кардәше яныннан качар ди. Үзенең әтисе, әнисе яныннан качар ди. Ата улны, ана кызны белми, анда бернинди юк. Эгоизм. Ә Аллаһ субханаһу ва тәгалә бәндәләрен ярата. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә: Фастагфируни агфир лакум. Гафу сорагыз миннән, мин сезне гафу итәм ди. Аллаһ Тәгалә шушыны сорый җәмәгать. Шушыны таләп итә. Нинди җәмәгать бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте? Гафу сорагыз, гафу итәм ди. Һәм менә җәмәгать карыйк. Аллаһ Тәгалә дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям сахих Бухаридан килә торган хәдистә Габдулла ибн Аббас радияллаһу анһума риваять кыла. Аллаһ Тәгалә изгелекләрне һәм начарлыкларны бар итте ди. Язды ди. Һәм әгәр дә бер кеше ди, бер изгелекне, яхшылыкны эшләргә теләсә ди, һәм шушыны эшли алмыйча калса ди җәмәгать, ниятләп, Аллаһ Тәгалә анарга бер изгелекне яза ди. Эшләмәгән ул аны җәмәгать. Ниятләгән, ләкин эшли алмаган. Бер изгелекне яза. Әгәр дә ул ниятләгән эшен, изгелеген эшләсә ди, беләсез җәмәгать үзегез, ун, унга тапкырлый, 700-гә кадәр һәм тагын 700-дән дә тагын арттыра. Бер изгелегеңне, савабын. 700-гә кадәр яза җәмәгать. Нәрсә сәбәпле? Бу рәхмәт, Аллаһның рәхмәте. Һәм җәмәгать бу хадиснең дәвамында тагын да исең китәрлек. Әгәр дә бер кеше ди, бер гөнаһны эшләргә ниятләсә, нәфес бит инде адәм баласында нәфес бар, кызыктыра. Бер гөнаһны эшләргә ниятләде ди. Зинамы инде ул, исерткеч эчүме, башкасымы? Әгәр дә ул эшеннән ди, баш тартса ди, эшләмәсә ди, шушы ниятләгән, аннары баш тарткан гөнаһысы өчен ди, бер изгелек язам ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Гөнаһны эшләмәгән өчен. Әгәр дә инде ул ниятләгән гөнаһысын ди, эшләсә ди, Аллаһ Тәгалә бер генә гөнаһны яза ул кешегә, бер гөнаһ. Ал бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Менә шушы безнең Раббыбыз Ар-Рахманир-Рахим дип укыйбыз Фатиха сүрәсендә рәкәгать саен. Сөннәт намазларында, витр намазларында, төнге намазларда һәм бөтен тәравих намазларында гел укыйбыз. Безнең Раббыбыз рәхимле җәмәгать. Ләкин аның рәхмәте тәкъвалык күрсәткән, Аллаһдан гафу сораган, гөнаһлардан сакланырга тырышкан, гафу сораган кешеләргә җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы рәхмәт айларына саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән ирешеп, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең ризалыгы өчен уразаларны тотып, үзенең рәхмәтенә, ахирәт көннәрендә җәннәтләренә ирешүләрне насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим.